Hayırlı gün muhterem kollegalar, assalamu alaikum muhterem qunaqlar. Bugün Татар-Информ матбугат үзәгендә изге Рамазан ае башлану уңайыннан матбугат конференциясы уздырабыз. Һәм безнең бүгенге спикерлар Татарстан мөфти урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов, Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең Гөләмәләр шурасы әгъзасы Булат хәзрәт Мөбәрәков һәм Диния нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл ханым Биктимирова. Birinci сорау Илфар хәзрәт сезгә булыр инде. Рамазан аеның фазиләтләрен искә төшерсәгез иде. Аңа ничек әзерләнергә, ничек каршы алырга бу изге айны? Рәхмәт итегез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алланың биргәненә шөкер, шушы 2019 елның Рамазан шәриф айларын күрергә дә Аллаһ Таала иншалла насип итә. Бу айга һәрбер Аллаһка ышанучы игътибарлы булырга тиеш, чөнки бу Раббыбыз Аллаһ Тааланың безгә биргән бөек нигъмәте, форсаты булып тора. Һәрбер кеше Раббысының рәхмәтенә, мәгъфирәтенә, ризалыгына ирешә ала. Һәм инде безнең сахабаларыбыз Рамазан шәриф айына 6 ай калганда ук әзерлек кыла торган булганнар. Аллаһумма саллимна ли Рамадан ва саллим лана Рамадан ва тасалламху минна мутақаббала. Эй Аллаһым, безне Рамазанга ирештер. Рамазанны да безгә ирештер һәм шушы Рамазан айында кылачак гыйбадәтләребезне кабул итеп ал инде син дип дуа кыла торган булганнар. Рамазан шәриф айы ул фақат ураза белән генә бөек түгел. Рамазан айын Аллаһ Раббыбыз үзе бөекләде, Коръәндә зикр итеп: "Шахру Рамадан аллази унзила фихил Кур'ан." Рамазан айы ул шундый ай, шушы айда Коръән иңә башлады дип Раббыбыз Аллаһ үзе әйтә. Уразаны беренче зикр итмәде, әмма беренче Рамазан айын улуглап, Рамазанның бөеклеген, кадерлеген Аллаһ Раббыбыз күрсәтте. Һәм шуңа күрә ураза тотучыга да, һәм ураза тота алмаучыга да һәрбер иман әһленә шушы изге Рамазан шәриф айы ул да булса бөек мөмкинлек, форсат булып тора. Һәрбер кеше шушы Рамазан шәриф айында ураза тотып, гынаһларыннан, хата кимчелекләреннән арына ала. Ләкин нәрсә соң ул гынаһ? Аллаһның ачуына китерә торган, кешеләргә начарлык, зулым китерә торган гамәлләр ул гынаһлы эшләр. Менә шушы эшләр гынаһлы дип аталына. Һәм шулай ук шушы айда гынаһлардан арынасыз дип Пәйгамбәрбез әйтә. Әһәмияте нидә шушы айда гынаһлардан арыну безгә? Нидән гыйбарәт дигәндә, чөнки гынаһ, хата кимчелекләр Пәйгамбәрбез әйтүенчә бәла, хәсрәт, кайгыларны җәлеп итеп тартып магнит сыман тора диде. Әмма тәүбә белән, гынаһ кимчелекләрдән арыну белән иншалла шушы алар артыннан бәла, хәсрәтләр, кайгылар да китәр дип әйтә. Шуңа күрә иң мөһим, иң беренче ул да булса мөмкинлек, Аллаһ Раббыбыз бәндәчелек белән белеп белмичә кылган гынаһларыбыздан, хата кимчелекләребездән, безнең яшәешебезгә, тормышыбызга авырлык китерә торган гамәлләрдән арыну өчен мөмкинлек, форсат насип итә. Һәм инде бу мөмкинлектән куллансак, әлбәттә Аллаһның рәхмәтенә ирешербез. Һәм шушы Рамазан айында да бит инде без үз өстебездә эшлибез. Башка айларда, мәсәлән, телебезне тыеп тора алмасак, кулларыбызны гынаһлы эшләрдән тыеп тормасак, шушы Рамазан айы уңайнан туктале моны әйтергә ярамый бит дип, телебезне, кулларыбызны гынаһлы сүзләрдән, гамәлләрдән тыеп үз өстебездә эшлибез. Ахлагыбызны, әдәбебезне иншалла шушы тәрбия кылабыз. Шулай ук инде әлбәттә үз өстебездә эшләп, нәфсебезне дә тәрбияләргә тырышабыз. Аллаһның шушы рәхмәтенең әҗрен сөйләп бетергесез инде ул әлбәттә. Рәхмәт. Икенче сорау Айгөл ханым сезгә булыр. Менә Диния нәзарәте оештырачак чаралар турында. Ел сайын Диния нәзарәте шушы изге Рамазан айларында бик күп чаралар оештыра. Бу ел нәрсә планлаштырасыз? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Изге Рамазан айы Илфар хәзрәт әйтте бит, ураза гына түгел инде ул дип. Шуннан да Диния нәзарәте тарафыннан Рамазан айына махсус әзерлек башлана безнең берничә ай алдан. Иң зур чарабыз, иң зур вакыйга Рамазан айында булачак, ул да булса Дарул Ифта колл-центры ачылышы. Мин бу центр турында, бу үзәк турында тәгаенләп сөйләп тормыйм инде. Булат хәзрәт монда, ул сезгә тәгаенрәк аңлатыр, җентекләбрәк аңлатыр. Икенче зур чара ул республика күләм ифтар әлбәттә. Бу ел 25 майда узачак.
Мөмкин булса мин соңрак бу чарага тукталыр идем. Аннан соң без Түбәтәй кафесы белән берлектә быел тематик ифтарлар уздырырга сөйләштек һәм үзебезнең бүлекнең тырышлыгы белән, яшьләребезнең тырышлыгы белән ай дәвамында һәр дүшәмбе көнне без шушы Түбәтәй кафесына җыелачакбыз һәм инде үз көчебез белән әзерлибез төрле темаларга чыгышлар һәм шушы ифтарга килгән кешеләр әлеге нәсихәтләрне ишетеп, мастер-классларда катнашып, кафеда авыз ачып кайтып китә алачак. Тагын бер ел сайын яратып уздыра торган һәм халыкта бик яратып катнаша торган чарабыз бар. Ул да булса Баллы Рамазан. Без Кремль территориясендә инде бу 6-сы көнне үк булачак. Яшьләребез белән, волонтерларыбыз белән халыкка Рамазан ае турында сөйләп, финиклар таратып һәм алдан әзерләнгән Рамазан буклетларын тарату чарасы оештырачакбыз. Ул башлана кичке 6-да һәм тәмамланачак беренче ифтар менә шушы Түбәтәй кафесы белән. Инде Рамазан изге гамәлләр ае дигән зур бер проект ай буена дәвам итә. Һәрбер мәчеттә диярлек һәм республиканың эре мәчетләрендә ифтарлар оештырылачак. Монда шулай ук мәхәллә халкы, яшьләр ярдәм итәчәкләр. Кайбер мәчетләрдә көн сайын, кайбер мәчетләрдә көн аралаш, кайбер мәчетләрдә 3 көнгә бер тапкыр Рамазан аенда ураза тоткан кеше мөмкинлеге булачак шушы мәчетләргә килеп ифтар ашлары ашарга. Һәм бик яратып уздыра торган бер чарабызны быел махсус Рамазан аена билгеләдек. Ул да булса кәгазь җыю, макулатура җыю акциясе. Моны халык бик ярата, бик рәхмәтләр белән көтеп ала һәм хәтта оешмалар кәгазьне ташламыйча безнең шушы акцияга махсус әзерләнеп тора. Алар китерәләр һәм без бу кәгазьне билгеле бер урында топлап, аннары тапшырып акчасын шушы акциyaдан җыелган акчаларны мөхтаҗларга бирәбез. Әллә ни күп булмаса да, безнең халкыбызның менә шушы күңелендә кәгазьне ташламыйча җыеп барып, аларны икенче шимал буларак куллану мөмкинлеген аңлавы ул бик зур күренеш һәм бу акция безнең шулай ук республика буенча уза. Бик актив районнарыбыз бар, әмма ләкин менә кәгазьне җыюның гына эше җайлаштырылмаган бик күп районнарда, ягъни районнарда бар мөмкинлек кәгазь җыярга, әмма тапшыру мөмкинлеге юк. Тапшыру мөмкинлеге булган районнар инде машина безнең бу чара узган сайын кәгазь җыялар. Тагын бер айрып атап үтәсем килә, ул да булса Бөек Ватан сугышы ветераннары өчен махсус ифтарлар Казан шәһәрендә һәм республикабыз шәһәрләре күләмендә. Мәчет каршында безнең узган чараларны әйттем инде. Алабугада безнең хатын-кызлар һәм балалар өчен Рамазан дәресләре нәкъ шушы Рамазан ае өчен махсус планлаштырылды. Кукмара районында Миннегөл мәчете ачылышы көтелә һәм Рамазан аенда махсус ярдәм мәчетендә күрмәүчеләр өчен, күрмәүче мөселманнар өчен махсус курслар башланып китәчәк. Һәм социаль юнәлешнең бер бик тә җаваплы булган, бик тә шушы актуаль чарасы, ул да булса колонияләрдә ифтарлар оештыру. Бүгенге көндә шушы ифтарларга әзерлек эше, азык-төлекне сатып алу эшләре белән шөгыльләнеп йөргән көнебез колонияләрдә тоткыннар өчен ифтар һәм сәхәр вакытларын билгеләп, махсус шушы мөмкинлекне булдырырга дип ниятләп торабыз. Һәм инде тукталасым килә, рөхсәт булса, Алсу ханым, нигә республика күләм ифтарга 25 көнне 15 мең кешегә әлеге ифтар Казан Арена стадионында узачак. Һәм без монда бүгенге көндә волонтерлар туплау белән шөгыльләнәбез. 15 мең кеше, ир-атлар, хатын-кызлар бергә
750-дән артык 800-гә якын волонтерыбыз бар бүгенге көндә, әмма без инде үзебезгә план куйдык 1000 волонтер җыярга, чөнки беренчедән халык саны да күп, чакырылган кунаклар саны күп, икенчедән Казан Арена стадионында әзрәк шартлары башка, теннис академиясе белән чагыштырганда, мин инде узган ел белән чагыштырып әйтәм. Чөнки бер каттан икенче катка продукцияны күтәрергә кирәк, бер сектордан икенче секторга продукцияны ташырга кирәк. Шуңа күрә волонтерлар күп таләп ителә. Әгәр дә мөмкинлек булса, минем инде журналистларга мөрәҗәгатем махсус шушы волонтерлар җыю турында игълан урнаштыру мөмкин булса, бик дә яхшы булыр иде. Волонтерлар иртәнге 7-дән кичке 10-га кадәр эшлиләр, шушы ифтарны тәмамлап кайтып китәбез инде без, һәм аларны махсус илләренә озату оештырылачак. Алар иртән киләләр Казан Аренага. Ураза тотмаучыларга обед безнең әзерләнәчәк, ураза тотучылар инде бергә утырып кунаклар белән ифтар ашау мөмкинлеге булачак, һәм автобуслар белән без аларны мөмкин кадәр якын итеп тукталышларны озатачакбыз. Автобуслар җитә, мөмкинлек бар, һәм шушы ифтарга волонтер булып килергә теләге булган кешеләргә безнең эш телефоны 237-86-18 телефоны белән шалтыратырга кирәк. Һәм инде безнең бар аккаунтыбыз, бик җайлы аккаунт ул, Muslim Mall аккаунты, һәм безнең Диния нәзарәте сайтында шулай ук сылтамалар күрсәтелгән, мөмкин махсус сылтама буенча теркәле узарга. Яшь үзенчәлекләренә килгәндә 16 яшь тән башлап иң югары ноктасы юк, чөнки 78-79 яшьлек апаларыбыз теркәле уза, һәм аларны күрү, эшкә ашкынып, талпынып торуларын күрү бик тә күңелле. Районнардан безнең автобуслар белән волонтерлар киләчәк. Әле менә бүген төрле шәһәрләрдән шалтыратулар башланды, күрәсең, мәгълүмат тарала башлаган. Куну мөмкинлегендә инде әгәр дә кунып китәргә теләкләре бар икән, уйлашырга була монсында. Һәм ничек итеп әзерләнеп килергә икән дигән сорау булса, чөнки туры эфирны бит инде караучылар булай да булырга мөмкин. Идәнгә җыелган булачак ковролин, иң мөһиме аяк киемнәрен җыйлап килсеннәр иде. Килгән халык кием инде әлбәттә температурасына карап, көн җылы булса җиңелрәк, салкын булса җылырак дигәндәй, яулыклар белән куллар капланган, аяклар капланган булырга тиеш. Һәм менә шушы ковролин өстендә аякны туңдырмыйча, йөрерлек итеп җайлы аяк киемен генә уйлап куярга кирәк алдан. Эш бик күңелле бара, без волонтерлар белән бергәләп намаз да укыйбыз, Коръән да укыйбыз. Бер эштә генә түгел, арасында аның буш вакыт була. Төрле конкурслар хәтта узган ел уздырырга өлгердек, һәм бергәләшеп тәравих намазын да укып кайткан идек. Махсус хәзерге вакытта координаторлар белән эш алып барабыз. Алар инде шушы килгән 1000 волонтер белән эшне ничек итеп җайларга, ничек итеп алар белән уртаклы тел табарга, ничек итеп аларны бер команда иттереп оештырырга, менә шушы юнәлештә эшне алып барабыз. 50 координаторыбыз бар безнең бүгенге көндә. Алар инде күптән әзерлекне башлады. Һәм менә шушы чара безнең Диния нәзарәтенең гаять зур вакыйгасы дип әйтәбез инде без, чөнки бөтен Россиядән килгән кунаклар моны югары дәрәҗәдә уздырып җибәрү өчен тырышлык куйган көнебез бүгенге көндә. Һәм әйтеп бетердем кебек инде. Безнең ниләр азык-төлек наборлары таратылачак 100 гаиләгә. Ул да булса, бу гаиләләр инде мөхтаҗлар яисә керемнәре аз булган гаиләләр. Һәм Рамазан изге гамәл ае булгач, монда халык арасында булырга мөмкин бит инде тагын шундый сорау. Ничек итеп без тагын үзебездән өлеш кертә алабыз? Волонтер гына булу түгел, кагаз гына китерү түгел. Республика күләм ифтарыны быел халык ифтары дип атадык, һәм 77-15 номерына ифтар 500 санын сүзен язып җибәргә мөмкин телефоннан акча. Әлбәттә операторның үзенең таләпләре, шартлары бардыр инде. Ягъни республика күләм ифтарда бер ифтар авыз ачучыны ашату 500 сумга төшә уртача. Мөмкинлегенә чыгып карап, ул 50 сумда булырга мөмкин, ул 100 сумда булырга мөмкин, ул булырга мөмкин 1000, ул булырга мөмкин 600. Менә бу кыска номердан җыелган акчалар закат фондына җыелып барачак, һәм закат фонды шушы акчаны алып инде республика күләм ифтарга
юнәлтәчәк. Моның белән генә шикләнми, бар Ифтар Татар дигән сайт, менә шушы сайтта да авыз ачучыларның ифтарын түләргә мөмкин, һәм түләү системасы MasterCard, Visa һәм Яндекс деньги, Яндекс акча. Кызык яңгырый икән татарча. Шушы системалар аша да акчаны күчерергә мөмкин. Чөнки шундый Пәйгамбәребезнең хәдисе бар бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кем дә кем Рамазан айында көне буе ураза тотып гамәл кылган кешегә авыз ачарга ярдәм итә, аңа шушы авыз ачкан кешенең әҗере язылыр, ләкин берсенеке дә киметелмәс дигән. Ягъни ураза тоткан кешенеке киметелми, ураза ачтырган кешегә өстәлә. Шуңа күрә кем тыңлый, кем ишетә, менә шушы мөмкинлектән дә читтә калмасак иде, Аллаһ Тәгаләнең әҗер савапларына ирешсәк иде. Без инде волонтерларга шундый мотивация бирәбез. Карагыз, 15 мең волонтерны авыз ачтырасыз, никадәр әҗер савапка ирешәсез дип. Күрә бу зур мөмкинлек дип саныйм. Миңа калса, безнең ишаралар шуның белән аурубаларга акча туплау, шулай ук 4 аурубала, бана шулай ук закат фонды ана мөрәҗәгать итеп, һәм ничек атала аның сайты, закат фондына мөрәҗәгать итәргә кирәк инде. Закат фондының безнең сайты бар, шунда мөрәҗәгать итеп, минем инде буташтырасым килми, менә бу ифтар 500 белән шушы аурубаларга булган ярдәмне, анда аларга мөрәҗәгать итеп, күпрәк тулырак мәгълүматны алырга мөмкин булачак. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Инде Булат хәзрәткә бер сорау. Аннары журналистларның сорауларына күчерәбез. Мен шулай ук безне онлайннан караучы журналистларның исләренә төшерим. Рөхсәт итсәгез, безнең телефонны сез сорауларыгызны WhatsApp аша юллый аласыз. 892 70 37 91 10. Если вы смотрите нас онлайн, уважаемые коллеги, вы можете отправить нам свой вопрос на WhatsApp 892 70 37 91 10. Инде Булат хәзрәт, ел сайын Рамазан ае алдыннан бер үк сораулар туа. Мәсәлән, ни өчен Рамазан ае бер илдә иртәрәк башлана, берсе соңрак башлана? Менә шушы сорауга ачыклык кертсәгез иде. Һәм Рамазан аен билгеләгәндә астрономик хисапларга таяна алабызмы без? Менә шул хакта сорау. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة من عند روسن دسيلرمن ki anlaşılsın bütün kişiге, bütün Müslümanlara faydalı bulsun, әһәмиятле мәсьәләләр чөнки монда карала. Значит, я перехожу на русский. Сразу отвечу, начну со второго вопроса, который касается того, что можно ли доверять астрономическим расчетам. И у нас здесь о легитимности вообще в целом, то есть правомерности в шариате астрономических расчетов Всевышний Аллах говорит, то есть нашей основой является следующий аят. Бисмиллахи рахмани рахим, сура Юнус, а также в других сурах Всевышний Аллах говорит, то есть похожие аяты по значению «Хуаллади джа'аля шамса дияан валь камара нура, ва каддараху маназиля литa'аляму адада синин валь хисаб, ма халакаллаху залика илля биль хак, юфассилю аяты ликуми я'лямун». То есть Он, Всевышний Аллах, тот, который сделал или придал солнцу сияние. То есть сделал его сияющим объектом, валькамра нуран, а луне свет. Вакаддараху маназиль, и установил для нее положение, то есть определенные положения, определил положения вот эти. Маназиль, то есть фазы луны. Литa'аляму адада синин валь хисаб, то есть вот эти слова важные. Для того, чтобы вы знали, для того, чтобы вы могли вести летоисчисление, то есть знали времена года, чтобы вы могли определять наступление месяца и окончание месяца. Валь-хисаб, и вести расчет. Ма халякаллаху залика илля биль-хак, то есть Всевышний Аллах создал это все с истиной. Юфассилюль аяты ликуми я'лямун, разъясняет свои аяты, то есть свои знамения для людей знающих. Из этого аята проистекает, что
раз Всевышний Аллах установил вот эти фазы, вот эти места, определил эти места положения Луны, то значит та наука, которая занимается летоисчислением, является точной наукой. То есть и астрономия является точной наукой, и смежные науки, такие как прикладная математика, например, которую мы все знаем. Для нас, для людей, это точная наука, поэтому здесь никаких сомнений не может быть. То есть это что касается вообще астрономических расчетов. И что касается месяца. Значит, основным доводом тех людей, которые говорят, что необходима визуальная констатация месяца, или те люди, которые как бы пытаются вот это наладить, вот эту визуальную констатацию, визуальное определение, так скажем, они опираются на следующий хадис: «Сумму ли ру'ят фа ва афтиру ли ру'ят фа ин гумма алейкум фа акмилу аддата ша'бан саласина йоман». То есть вы держите уразу, как увидите этот месяц, то есть там есть слово ру'я, увидите, а также разговляйтесь, когда вы увидите окончание месяца, а если вы не в состоянии это определить, то есть день облачный, то тогда дополняйте количество дней Шаабана до 30 дней. Но некоторые ученые говорят, что само слово «ру'я», то есть визуальное определение, визуальная констатация, сама по себе не является обязательной. И из этого слова «ру'я» не проистекает только лишь то, что мы можем увидеть своими глазами. Под этим подразумевается точная информация. И поскольку сами по себе астрономические расчеты являются намного более точные, нежели попытка визуальной констатации, это является как бы очевидным фактом, и поэтому как бы очень многие люди на сегодняшний день опираются на астрономические расчеты, на математические расчеты. Это очень важно понять, потому что как бы, например, на сегодняшний день, то есть пытаются в Саудовской Аравии как бы говорить то, что мы не видели этого месяца и так далее. И вот этот месяц на самом деле, то есть когда он появляется на очень короткий промежуток времени. То есть он появляется на горизонте, когда солнце садится. И порою Саудовская Аравия, и у нас есть свидетельство о том, что Саудовская Аравия очень часто оказывается неправа. То есть они начинают держать пост на второй день Рамазана. И это очень важно, джамаат. Один день поста не заменит годы поста, то есть дополнительного поста не заменят годы. Поэтому для нас очень важно обращаться именно к точным расчетам, и вот эти астрономические расчеты для нас являются как бы мерилом, для нас являются критерием. Также Всевышний Аллах в Коране сказал: «Фаман шахида минкум шахра фальясум». Те люди, которые застанут этот месяц, а заставание месяца это не обязательно визуальная констатация, поэтому из этого аята тоже проистекает, что человек лишь должен оказаться в этом месяце, чтобы он не был путником как бы, и был в добром здравии, и после этого он начинает как бы держать уразу. Поэтому мне кажется, что и первая часть вопроса, она таким образом исчерпана. Спасибо, коллеги. Коллегалар, әйдәгіз, сұрауларыңыз, рахмет етіңіз. Сүйінбике журналы. Итигізәгіз зинхар үшін, менә неше сәғат ураза вакыты, һәм иң озын вакыт кайда, иң кыска вакыт кайда икән? Быел Алла биргән булса уразага 6 майда керәбез, 5 майда кояш баю белән ясту намазын укыганнан соң таравих намазларын укыячакбыз мәчетләребездә. 6-сы көн Алла биргән булса, 6 май көне уразага керәбез инде. Һәм шушы көндә без санап чыгардык, 17 сәгать ярым туры килә. 17 сәгать ярым ураза мөддәте иншалла. Иң кыска вакыты белән иң озын вакыты хәзрәт ул касыра. Иң кыска вакыт кыш көне. Экваторда. Чөнки экваторда анда һәр вакыт бер тигез. Һәр вакыт бер тигез, җәй көне шулай була. Экваторда яисә экватор янындагы илләрдә анда иң кыска вакыт була.
Ләкин менә төньякка гафу итәсез, төньякка таба барган сайын, чигенгән сайын көннәр озыная. Чөнки төньякта сез беләсез, гомумән анда ярты ел бер көн дәвам итә, ярты ел бер төн дәвам итә. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз. Татар-информ. Хәерле көн, Татар-информ. Узган елда бит инде ифтар теннис академиясендә узды, әйме? Быел Казан аренада кайда уңайлырак аны үткәрү һәм аның урыны алмашуының сәбәбе нидә? Рәхмәт. Безнең республика күләм ифтар һәрвакыт шул Казан аренада уза торган иде бит инде ул. Чөнки мөмкинлекләр монда күбрәк. Беренчедән анда парковка белән бик җайлы, икенчедән утыртыр өчен урын күп, өченчедән монда кырга шушы футбол кырына чыгып намаз укырга мөмкин. Анда ифтар өчен, кунаклар өчен шартлар бик җитәрлек иде. Без 2 ел теннис академиясына бардык. Ни өчен анда дөнья күләм чаралар уза торган вакытка туры килде ул. Шул сәбәпле без 2 ел теннис академиясында уздырдык. Әлбәттә, анда бик җайлы булды безгә оештыручыларга, эшләгән волонтерларга. Ләкин кунакларга машина куярга да урын юк иде. Һәм намаз залы белән дә анда 2нче елны җайладык инде без ир-атларны, хатын-кызларны аерым көннәрдә уздырып. Намаз белән дә анда җайсызрак булып чыккан иде. Казан арена Беләкедән сөйләшенгәнчә, менә быел без анда дөнья күләм чаралар тәмамлана. 19 микән анда тәмамлана һәм без 25-ндә инде шушы республика күләм ифтарны уздыру мөмкинлеген алачакбыз. Ягъни нигә дә футбол кырына да чыгып булачак. Без аны бозмыйбыз. Анда бит инде махсус теге температураны да сакларга кирәк, үләнне дә ничектер белгеле бер тәртиптә тотарга кирәк. Менә бу чара Ниде Казан арена стадионында уза торган чараларга комачауламый торган булып чыга. Шуңа күрә җайлы гына ул аларның графигына кереп утырды. Рәхмәт. Шәхри Казан. Узган елны хатын-кызлар өчен аерым булган иде ифтар. Быел нишләп бу практика кулланылмый? Ул үзен акладымы? Һәм икенче сорау, пресс-релизда язылган, ифтар сүзен язып, 7715 номерына смс җибәргән һәм бәясе оператор тарифына бәйле рәвештә якынча 50 сум тәшкил итә. Бу смс өчен 50 сум китә, аерым? Юк, бу смс өчен икенчесеннән башлыйм инде алайса. 7715 номерына ифтар 500 дип язарга кирәк. Бу 500 куян алынган сан, ул ифтарда авыз ачучы кешенең ризыгы 500 сум тора дигән сүз инде. 500 сумлык. Ул бер кешенең не ашату шулай 500 сумга төшә. Аны мөмкин 50 сум салырга да, мөмкин 600 салырга, мөмкин мәсәлән 150-не салырга. Күпме акча ала оператор өстәмә менә шушы 500-не күчергән өчен шушы номерга, монсын инде оператордан карарга кирәк. Монсын без әйтә алмыйбыз. Микрофонга ярым онлайнда ишетелми алайса. Әгәр дә ифтар сүзе дип кенә язып җибәрәсез икән, ул чакта телефон счетыннан 50 сум чамасы акча күчереләчәк. Әгәр дә инде өстәп тагын ифтар 500 дип язасыз икән, өстәп тагын 500 сум да күчереләчәк сезнең исемнән. Оператор тагын үзене күчергән өчен өсти булып чыга. Рәхмәт. Икенче өлеше сорауның хатын-кызларны һәм ир-атларны аеру буенча халык арасында безгә төрле сүзләр ишетелде инде. Ир-атларны хатын-кызлардан аергач, районнардан килгән вакытта башта бер көнне ире барырга тиеш, күпмендер километр араны узып, икенче көнне хатыны килергә тиеш. Шуңа күрә бигрәк тә машина кую урыннары да булмады теннис академиясендә узган ел. Халыкка инде ул бик якын булмады. Быел инде без шушы төгәлсезлек дисәм дә инде бергә бер көнне бөтен эшне оештырып җибәрергә дигән максаттан шулай. Әлбәттә, хатын-кызлар, ир-атлар аерым секторларда утырачак, аерым безнең билетларыбызда аерым төстә булачак, хатын-кызларга бер төрле, ир-атларга бер төрле. Алар бер яктан керәләр, намазны ир-атлар алда, хатын-кызлар артта укыйлар, менә авыз ачу урыннарына барган вакытта аларны инде безнең волонтерлар, стюардлар шушы билет төсләренә карап һәм җенесләренә карап төрле ишекләргә юнәлдерәчәк, урыннары төрле урында. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын сораулар. ТНВ каналынан Рамазан аеның узынлыгы ничек билгеләнә ул?
bu сорауга җавап бармы икән ул? 30 көн була бит менә кайчан триме? Бу елны 29 көн. Бу инде шулай ук астрономик хисап белән билгеләнә торган нәрсә. Гомумән алганда асыл булган 29 көн. Теге без ай календарына караган вакытта без бит хиҗрәт календарен ай буенча, айлары буенча алып барабыз. Һәм дә билгелибез, һәм дә асыл булган анда 29 көн, инде 30 көнгә тулса, ул вакытта инде ул өстәмә көн була. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул ураза фарыз кылынганнан соң 5 уразаны, 5 Рамазан айын 29 көн белән тотты, 4 айны 30 көн белән тотты. Һәм дә монда инде әлбәттә шул астрономик хисаптан чыгып, без аны шулай билгелибез. Ягъни без билгеләмибез, әлбәттә астрономия фәнен белүчеләр билгели, аны без аңарга иярәбез генә. Һәм сорауга төгәл җавап бирелмәде буга яисә мин аңламадым. Мисал 2019 ел Рамазан аенда иң озын һәм иң кыска көн. 17 сәгатьтә 17 сәгать ярым. Менә шундый сорау. Монда календарны гына ачып карарга кирәк инде. Мин дөрес аңламадым. Белмисезме? 2019 ел Рамазан аенда иң озын һәм иң кыска көн. Намаз вакыты календардан карарга кирәк аны. Ничәдә мәсәлән сәхәр тамам, Булат хәзрәт бу турыда әйтер, менә Илфар хәзрәт әйтте бит 17 сәгать ярым дип. Әйе, 17 сәгать ярымга туры килә икән, димәк алга таба ул озыная бара, чөнки безнең көннәр озыная. Төгәл ничә көн икәнен монда намаз календарыннан карап, ничәдә без сәхәрне туктатабыз һәм ничәдә без азанны ишетәбез акшам намазына икәнен санап чыгарга кирәк. Мин санар идем тиз генә, юк кулан ыстымда ним календар. Барбер озын була инде Алла бирсә. Озыная бара инде. Аллаһ Тәгалә сыный мин хәзрәт. Алла җиңеллек бирә ул Алла биргән булса. Ләкин шул кадәр җиңел. Журналистларга чыннан да кызык икән, бәлки санап сайтыгызга куярсыз. Һәм тагын бер генә сорау, төрмәдә утыручыларга ифтар ясала бит име? Мин белән балалар йортында да ураза тотучылар бар. Алар сәгать иртәнге 3тә торып үзләре ашый алмыйлар. Алар теге керә алмыйлар дип әйтим уразага. Бу өлкәдә уйлаганыгыз юкмы? Яхшы сорау бу, ләкин алар ничек ураза тота икәнсең алайса, әгәр дә аларның иртә белән тору мөмкинлеге юк икән. Иртә белән ипи ашап. Ярар, без бу сорауны игътибарга алырбыз. Игътибарга алырга кирәк менә бу мәсьәләне уйлап бетергә Алла бирсә. Чөнки бер йоклап китеп, сәгать 3тә бала чага уяна алмый. Мин йокламыйдым. Шуңа күрә бу сорауны зинһар өчен карагыз. Рәхмәт. Менә без авыл җирендә геләр белән шаралашабыз, әйме? Шушы ураза турында сүз чыкса, авыл халкы булай ди. Менә җәйләргә туры килде бит инде. Авылда эш авыр. Трактористлар әйтә, кабинада 50 градус иссе була ди. Салкынча помещениедә утырып тотып була ул уразаны. Менә безгә, менә бәрәңгә утырткан вакытлар була, бик авыр иссе булса, ул көннәрдә калдырып, аннан каза кылсаң, ничегрәк була икән? Юк, мен бар тик менә минем дәванием бар иде. Мин аның белән һәр вакыт ызгышадыр инде. Без бит инде яңа поколение, безгә бит инде җиңеллек, дин ул җиңеллек дип нитәләр бит инде. Теге гарәпләр гомумән монда килә башлаган вакытта төрле секталар барлыкка килә башлаган вакытта дин ул җиңел, авыр айтмагыз тегесе монсы. Минем дәванием шулай дип әйтәдер. Кешеләр трактор юк иде, комбайн юк иде. Татар авылларында ул вакытта да җәй көненә туры килә иде. Үләләр иде, ләкин уразасын бозмыйлар иде. Мин әлбәттә чакырмыйм нитәргә, теге үләргә. Әгәр дә үлү хәленә җитә икән, ул вакытта була уразасын бозарга. Чөнки бу гызыр булып санала. Һәм дә әлбәттә бу теге сәбәп булып санала. Ләкин җәмәгать ничек кенә булмасын, менә безнең әби бабаларыбыз зур бер үрнәк булып тора.
андай кешеләргә. Аллаһ Тәала аларга җиңеллек бирсен. Иншалла, шундый нәрсә дә бар, без аны күзәтәбез. Аллаһ Тәала Рамазан аенда һаваны сүрән итә. Аны да күзәтәбез. Аллаһ Тәала ярдәмче булсын. Кайсы вакытта бозарга була, әгәр дә үлү хәленә җитә икән, бик авыр була икән, ул вакытта шәригать ягыннан шәригать рөхсәт итә. Ләкин җәмәгать барыбер алай ярамый, һич тотмыйча башка айларга күчерергә ярамый, чөнки Рамазан аендагы бер көн аны менә башка елның һич туктамыйча, әгәр дә уразасын тотса, Рамазан аеның бер көнен ул нитә алмый, аның савабын, әҗерен тота алмый. Аны аңарга бер тигез була алмый. Безнең аннан соң менә шушы дәваниләрбез, дәватиләрбез искә төшеп тора, әле менә хәзрәт әйтеп китте, үрнәк булып тора дип әйме. Урак өстендә, җәйге эссе көне урак өстендә, урак белән, әле тракторда булмаган вакытларда бабайларыбыз, әбиләрбез шушы урак белән игеннәрне урганнар. Һәм шушы эсселеккә, хәзер бит инде андый эсселекләрдә уйлап карасаң, 25-30 градус булса, аномальный жара дип бит инде чистый гауга күтәрәбез. Ул чырлардагы эссе чын эссе булган. Шунда үзегез дә беләсез, менә авыл халкы белән аралашып йөргәчтен, шушы өлкән яшьтәге әби бабаларыбыз эсселектән базларга төшереп төшә торган булганнар, хәл алу өчен. Һәм мәрхүмә дәвани әйтәдер, шулай урак өстендә ураза тотканда, иткәндә дип, кояш баерга берничә мизгел калганда хәлсезләнеп, авыз ачырга мәҗбүр. Анда инде менә шушы үлем хәленә җиткәчтен, әз генә шушы шишмәдән әз генә суагып бара икән, суагып тора икән, инде дә шунда җыгылдым да ди. Берничә мизгел авыз ачырга калганда авызымны ачырга мәҗбүр булдым. Аллаһ Тәгалә кичерсен инде дип, шушы сүзләре әйткән сүзләре истә. Һәм чыннан да менә Аллаһның рәхмәте, ул ел сайын Аллаһ Раббыбыз шушы бөек гыйбадәткә, Рамазан аеның гыйбадәтенә Аллаһ Раббыбыз үзе җиңеллек бирә. Үзе җиңеллек бирә. Башланганда 1-3-4-5 көн кешенең җәсәде, бәдәне шушы ураза гыйбадәтенә ияләшсен өчен җиңеллек бирә. Әймез, аннан соң тора бара шул ияләшеп китә бит инде. Безнең ачлыгы шушы акылыбызда. Әгәр дә бераз акыл белән эш итә башласаң, Алла биргән булса җиңел була ул. Әмма уразаларыбызга игътибарлы булып, шушы гыйбадәтебезне исән имин чагыбызда, сәлам булган чагыбызда җиренә җиткереп үтәргә Аллаһ безгә ярдәмче булса иде. Сылтаулар, кирәкмәгән сәбәпләр эзләмичә иншалла. Тагын сорауларыгыз бармы? Сорауларыгыз булмаса, Булат хәзрәтнең бу колл-центр турында Булат хәзрәт әйтеп китсәгез. Хәзер журналистлар аерым сораулар белән дә мөрәҗәгать итәрләр, Булат хәзрәт. Колл-центр безнең ачыла. Ачылды инде. Ачылды дип без бу колл-центр ачыла. Бу инде беренче мин сезгә игълан итүем. Бүген ачылды, бүген телефонны куйдылар. Сагат 10-нан алып 4-кә кадәр Мәскәү вакыты буенча эш көннәрендә сез шалтырата аласыз һәм шәригать мәсьәләләре буенча фәтва ала аласыз, ягъни шәригать сорауларына җавап ала аласыз. Әгәр дә теге сораулар ниндидер анализны кирәктерә икән, ул вакытта без анализлыйбыз, аннарысын җавап бирәбез. Ләкин гомумән алган вакытта инде шундый теге көндәлек тормышта туа торган сорауларга без шунда ук җавап бирәчәкбез инде телефоннан. Колл-центрның инде менә Айгөл абыстайда сөйләп узды. Телефоны 8-800 222 76 67. Тагын бер кабатлагыз әле. 8-800 222 76 67. Өстәп китим әле, беренче Рамазан көненнән эшли башлый. Рәсми рәвештә шулаймы? Әйе, беренче Рамазан көненнән. Без инде Рамазанга бәйлебез аны. Рәхмәт. Бу Суханым әгәр дә мөмкин булса, безнең яшьләр арасында бик еш шундый сорау бирәләр, Булат хәзрәттән шундый сорауга да җавап алыйк әле. Календарларда, намаз календарьларында сәхәр тамам дигән вакыт бар, намаз дигән вакыт бар, таң беленә дигән вакыт бар. Төрле календарьда төрлечә языла. Кайчан соң кеше сәхәрне ашап бетерергә тиеш? Бисмиллаһир-рахманир-рахим.
Мында да рус тілінде жауап берермін. Әгер де өстәмәләр керек болса, мен татар тілінде шулай ук жауап берермін, иншалла. Значит, у нас есть расписание намазов, которые составлено Думарте. Вот намаз вакытлары, вот у нас приложение намаз вакытлары, да, скачиваем, то есть там есть пункты у нас. Сахар тамам, второй пункт мәчетләрдә укыла. Сахар тамам – это начало рассвета, то есть там начало утреннего рассвета, который появляется на горизонте, это горизонтальная линия, то есть это не зорница, не что-то такое вертикальное, а именно та линия света, которая появляется на горизонте. Таким образом определяется конец принятия пищи, да, и после чего начинается, вступает в силу, дневное время суток. Это светлое время суток, это когда вообще надо начинать держать уразу и уже прекращать принятие пищи и все, что запрещено во время уразы. Мәчетләрдә укыла. Сразу становится понятно, что мәчетләрдә укыла. Для удобства время мы его отсрочили на полчаса, чтобы у человека после того, как он прекратил прием пищи, мужчина, потому что сунна муаккада идти в мечеть и читать утренний намаз в мечети, чтобы он успел за это время взять тахарат, обновить тахарат и пойти в мечеть прочитать. Если мы говорим мәчетләрдә укыла, то сразу становится понятно, что это время назначенное. И азан дается на полчаса позже, нежели вот этот сахар тамам. Понимаете? На самом деле время утреннего намаза, оно наступает сразу после того, как человек перестает принимать пищу. То есть вот сахар тамам – это как раз-таки та граница, которая разделяет конец сахара, то есть конец принятия пищи и начало утреннего намаза. Это очень важно, джамаат. Но, к сожалению, вот есть некоторые составители времен намазов, они или по незнанию, или же, я не знаю, почему так намеренно, возможно, делают, да? То есть у нас здесь есть столбики, сахар тамам, и после этого написано иртенге намаз. То есть второй столбик, иртенге намаз, внизу еще написали фаджр. Фаджр – это как раз-таки начало рассвета, и между ними разница в полчаса. Таким образом, людей вводят в заблуждение. А мы все знаем, что если человек опоздал, даже по незнанию опоздал хотя бы на 1 минуту, то уже ураза этого дня у него не принимается. Поэтому фаджр, возможно, это непреднамеренно сделано, да? То есть люди, потому что таким образом обозначает время, которое читают, то есть намазы, которые читаются в мечетях. Но тем не менее, очень большая просьба для составителей вот этих времен намазов. Сейчас все, кому не лень, выпускают, да? Чтобы здесь они исправили на мәчетләрдә укыла. Потому что разница в полчаса очень ощутимая, очень важная, и здесь этого нельзя совершать ни в коем случае. В принципе, на этом все. Вот это иртенге намаз, поэтому вот этот столбик должны убрать и обязательно поставить мәчетләрдә укыла. Потому что многие люди считают, во время пророка, саллаллаху алейхи вассалям, азан читался, как только начинался рассвет. Сейчас азан читается. Азан – это назначенное время. Понимаете? Назначенное явление. Азан читается через полчаса после сахар тамам. И некоторые люди говорят, нам не важно то, что здесь написано сахар тамам. Мы до азана будем кушать. Это неправильное понимание. Потому что солнце азана не ждет. Понимаете? То есть азан мы можем прочитать позже. И получается, то есть если азана вообще не будет, то вообще тогда ураза, что ли, не держать. Это неправильное понимание. Поэтому не до азана мы ждем, а до сахар тамам, то есть то, что написано именно в календаре. И это как раз-таки вот определительная черта для того, чтобы мы правильно могли держать уразу. Про изменения во время намаза. Это дополнительный вопрос. Я думаю, так официально будут задавать эти вопросы. Значит, изменения времен намаза, да? Сейчас скажу. Вот у нас опять-таки после какого-то, то есть 5 числа
у нас происходит кардинальные изменения времен намаза, то есть там ясту намаз, айша и фаджр намаз, утренний намаз, они как бы перемещаются, да? Почему это происходит? Потому что в связи с тем, что у нас особое географическое положение, и это географическое положение в арабских книгах описывается, Балят Булгар, еще когда мы были булгарами, то есть мы описываемся в книгах по как бы исламскому фиху, исламской юриспруденции, исламскому праву, там описывается такой, и Шахабуддин Муржани тоже об этом писал, и Ибн Фадлан, который приходил сюда, он тоже об этом писал. Время ясту не входит. Почему? Потому что время ясту входит в том случае, когда солнце скрывается полностью за горизонтом, а также вечерняя заря тоже скрывается полностью за горизонтом. Но какой-то промежуток времени, несколько месяцев летом, поскольку мы находимся очень в близком положении к северу, у нас вот вход этого времени не происходит. То есть времени нету ясту намаза. Понимаете? Почему? То есть солнце садится, и вот эта вечерняя заря, она не исчезает, а плавно переходит в утренний рассвет. Плавно переходит на горизонте в утренний рассвет, и солнце после этого встает. Как бы, да? Это означает, что пятый намаз, вот этот именно ночной намаз, мы условно, его время условно обозначаем. Это понятие, это явление в исламском шариате называется такдир, когда ты условно обозначаешь время этого намаза. Значит, есть несколько способов такдира. Мы взяли самый легкий, то есть мы взяли самую близкую географическую точку селения, в которой вот этот намаз входит ночной. Да? Это Астрахань. То есть мы назначаем время ясту намаза по Астрахани, и время утреннего намаза мы тоже обозначаем по Астрахани. То есть получается, 4 числа мы читаем так, как написано в календаре, там, то есть еще смещение времени не происходит, потому что у нас происходит фактическое вхождение вот этого времени, наступление этого времени, да? А 5 мы уже читаем по вот этому такдиру, по этому назначенному времени, потому что вот именно 4-5 это как раз-таки вот эти дни, когда вот это время меняется, происходит как бы вот такая вещь, как бы у нас. Если есть дополнительный вопрос. А? Да, то есть обязательно следите за временем намаза. Потому что, почему мы, например, на час спускаем? По сути, можно оставить так же. Люди не будут как бы роптать, да, потому что очень много фитна из-за этого получается. Люди начинают говорить, почему на 1 час вы спустили? Но это ведь легче, джамаат. Тем более Рамазан у нас наступает. Как бы мы таравих. Например, мне приходится как бы таравих, то есть я хатам читаю, я хатам провожу, я кое-как успеваю на сахар домой. Понимаете? И вот то, что мы на час как бы опускаем, мы делаем легче мусульманам. То есть это для облегчения как бы положения мусульман, не для того, чтобы какую-то фитну как бы распространить. Понимаете? Или чтобы свое вот Думарте так решило, так и будет. Такого нету. Все делается для того, чтобы мусульманам было легче. Все. Спасибо, рахмет. Енді сұрауларыңыз болмаса матбуғат конференциясын түгелдік. Айрым сұрауларыңыз болса спикерлар янына келіңіз. Изгі Рамазан айларында барыбызға да жеңілдіктер берсін. Аллах тағала рахмет сізге.